Яркей авылында яшәүче хөрмәтле хезмәттәшебез. Илеш телерадиокомпаниясының монтаж режиссеры Ринат Фәрит улы Хадимуллинны гомер язларының күркәм бәйрәме 30 яшы тулу уңаеннан ихлас тәбрик итәбез. Бер бирелгән гомер эчендә бар уйлаган уйларың, теләгән теләкләрең, максатларың тормышка ашыру өчен адәм баласына иң кирәкле булганы сәламәтлек. Сиңа имәннәрдә ныклы тазалык телибез. Һәр вакыт шат, якты күңелле, эчкерсез булып, бүгенгедәй тормышны яратып яшә. Тормыш иптәшең Алина Айрат кызы белән озын, бәхетле, тигез гомер юллары үтеп, мәхәббәт имешегез кызыгыз Аринаны сау-сәламәт тәрбияләп үстереп, бәхетләрен, игелекләрен күреп, матур яшәргә язсын. Ринат, сиңа тагында эшеңдә зур уңышлар телибез. Безнең белән эш буенча мөрәҗәгать иткән кешеләр белән һәрчак шулай уртак тел табып, җылы мөнәсәбәттә булып, арытабада янып эшләргә язсын. Тормыш күгендә балкыган бәхет кояшы мәңге сүнмәсен. Күңел түрендәге якты йолдыз тик шатлыкларга илтә торган юлларны яктыртсын. Бәхет таңы көлеп каршыласын. Шат елмайсын һәрчак йөзләрең. Тигез яшәп, шатлык куанышта, тик муллыкта үтсен көннәрең. Зур хөрмәт белән Илеш телерадиокомпаниясе коллективы. Жиңел түгел тормыш куласа, нишләр идем яннарында дуслар булмаса. Көннәрендә нурлы кояш телендә айым, җилдә җиркән көчле җиркән син ул дускаем. Дуслар була ул тормышта санаулы гына, иң бәхетле кеше генә дуслардан уңа. Сандысыкка карау сүкми үзгәрми тәсәл, дусты булып көчле булу нәк безнең тәсәлләр. Байлык бәйләми маллар, кайгы шатлыклы бүлешеп тартылган җаннар. Күп җибәрдә бирешмәдек, без бит